Рифат Салах, Татар иле. Син шатлык та безнең, син әрнү дә. Сиңа тулды бүген бер гасыр. Татарларның бәхете дә булдың, сагышы да булдың, тайсы сыр. Күпме татар синнән читтә калды. Чит итмәдең ләкин берсен дә. Кыла җитмәс иркен татар иле. Бу гүзәллек балкый бер синдә. Башка җирдә телләр киселгәндә, ана теле сиңа сыенды. Кочагыңа алып бар татарны, өләшерсең әле җылыңны. Ничә буын синдә туып үскән, шул тарихка 100 ел аз әле. Үткәннәрең белән киләчәкне нурга күмеп кенә яз әле. Син үсәрсең, син ныгырсың әле, гасырларның ватып шикләрен. Алтын Урда, Казан, Болгар иле, алары да синең үткәнең. Син дөньяның иң мәхәббәт җире. Син алышта батыр арыслан. Алда биек 1000 еллыклар көтсен. Мәңге яшә гүзәл Татарстан.